Иртән тоң җилләре исеп, чәчләремне шундый таратты. Күптән инде яулык салганым юк, сагынгандыр ахры яратты. Чәчләремне кабат җилдә таратыпла, тулым итеп килә үрәсем. Үземнең яшь чактагы сулу кызны көзгеләрдән карап күрәсем. Көзгеләр дә үзгәрде шул инде. Без үзгәрдек, исен күтәрлек. Әмма көзгедәге ул хатында әле дә җитәрлек, әле исәрлек. Үзенең алтын көзе чыры җиткән. Җанында һаман ул кызчык. Гел кытыклап тора күңелләрен. Кайчан туктар икән шукынчык. Кеше күңеле бердә картаймый шул. 18дәге язын сагына. Көзгедәге озын кара тылымлы, бик таныш булган кызга табына. Автор Гөлнур Галимова.